Сәхнәләрдә шын иҗади баталия башлана. Анда Татарстанның иң талантлы балалары 7 номинацияда үзләренең сәнгать өлкәсендәге сәләтләрен күрсәтә. Казанда Созвездие йолдызлык фестиваленең суперфиналы уза. Тулырак мәгълүмат Искәндәр Гыймалтдинов язмасында. Бәйрәм бүген Казанда йолдызлык фестиваленең 22-нче гранд финалы. Балаларның әзерлеге шаккатырлык, ә җырлары елатырга да мөмкин. Катнашчыларның барысы да проектның 10 зона этабында җиңү яулап килгән. Сайлап алу турларында чыгыш ясаган 20 меңгә якын баланың 5500 генә Казанда очрашты. Созвездие йолдызлык фестиваль хәрәкәте ЮНЕСКО эшләре буенча Россия Федерациясе комиссиясе эгидасы астында һәм Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов патронажы астында уза. Неделя счастья детского, неделя величия, красоты духа Республики Татарстан. Бу атна балалар бәхете атнасы, Татарстан Республикасы рухының моторлыгы атнасы. Барлык катнашучыларны президент балалары дип атарга мөмкин. Бүген 8 көнлек марафонның беренче көне. Бар чыгышлар гаиләләрнең, район башлыкларының һәм безнең президентның мәхәббәтләре өчен барлыкка килгән. Төп сәхнәдә җиңүчеләрнең исемнәре. Шулай ук быел Татарстан Республикасы дәүләт җыр һәм бию ансамбле тарафыннан оештырылган милли мәдәниятне саклау өчен махсус приз ияләре билгеле булыр. Бу призга лаек булган талантлар дәүләт ансамбле белән бер сәхнәдә чыгыш ясарга чакырыла. Шулай ук җиңүчеләргә профессиональ тавыш яздыру студиясендә җыр язу мөмкинлеге дә бирелә. Балаларны без 45 районнан җыйдык. Иң-иңнәрен чын-чынлап балалар яшылай күп күләм белән катнашулары безне сөендерә, чөнки ул бик зур тәрбия. Эшләргә өйрәтәбез, лидер буларга, җиңәргә. Бу фестиваль бик күп нәрсә бирә. Балалар яхшы укый, тәртиплеләр. Аннан соң инде хәзерге заманда бигрәк тә кирәк патриотик тәрбия. Аны да бирә безнең Созвездие. Балаларга фестивальнең гала концертында катнашу мөмкинлеге өчен көрәшергә туры киләчәк. Әлеге зур чара гадәттәгечә 22 апрельдә Пирамида мәдәни күңел ачу комплексында уза. Искәндәр Гыймалтдинов, Александр Решеткин, Татарстан яулыклары.